Ан Анасин. Анас радияллаһу анху хәбәр итә, әннә Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйт, кама минәл ләйл. Бер вакыт төнге намазга тора. Вамраату тусалли бисалатихи. Һәм хатыны торып аның белән намаз укый башлый, шу төнге намазны. Фәләмма ахасса э, илтафата иләйһа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм хатынын тоеп алганнан соң артында аның белән бергә намаз укыган, аңа таба борылып әйтә: "Иттаҗиги иншит." Телисең икән, бар ял, ятып ял ит ди. Телисең икән, бар ятып ял ит ди. Калат инни аҗиду нашатан. Шунда хатын әйтә, чынлыкта мин үземдә синең белән намаз укырлык көч куәтем, көч куәт бар миндә ди. Кала иннаки ласт ласт э, ласти мисли. Чынлыкта син минем шикелле түгел бит ди. Син минем кебек түгел бит, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә хатынына. Иннама җугила куррату куррату гайни фис салат. Шунда Пәйгамбәребез әйтә, чынлыкта э, намаз миңа минем күзләремнең ләззәте итеп бирелде, ди. Күзләремнең ләззәте итеп бирелде, ди. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намаз укыганда ул намазында ләззәт таба иде. Ләззәт таба иде. Аңа намаз ләззәт итеп бирелде. Ягъни ул э, намазда рәхәтлек таба иде үзендә. Без бүген намазыбызда ни өчен рәхәтлек тапмыйбыз? А? Ни өчен рәхәтлек тапмыйбыз намазларыбызда? Ни өчен безнең намазларыбыз безне гөнаһтан тыймый? Ни өчен без намаз намазлар безгә укырга авыр? Моның иң беренче төп сәбәбе нәрсәдә? А? Чын иң беренче сәбәбе, чөнки без намазларны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шикелле укымыйбыз. Пәйгамбәребез сыман сөннәткә туры китереп укымыйбыз намазларыбызны. Һәм шулай инде моның сәбәбе нәрсә? Гөнаһлар. Шулай ук моның сәбәбе гөнаһлар. Һәм инде шул урында бүген тукталырбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.